легендар токым Крешеннер жиылма токымы. Три мушкетера кебек. Атос, Портос, Арамис. Мен Леоморис. Точно. Дуслар, шундай сүз йөрий. Имештер керәшеннәрне район главасы тарта, аларны сүрәп бара, хәтта жюрилар белән дә сөйләшкән дип. Дуслар, конкретно әйтегез әле, кайсы район главасы ул? Үзе безнең дә беләсе килә бит. Вот именно. Әллә язмыш көләме, әллә гаеп миндәме? Конечно, сендә. Мин дә гаеп булмас бит инде. Фәрит жюрида утыра, ә мин юк. Потому что сез хәзер басып торасыз. Айва Садыровның рекламасы буенча ясаткан идем. Һаман авызым ябылмай. Сволочь. Ну мин бит керәшен. Мин арды. Все, сеанс тамам. Сездән 750 сом. Ну и ведь тоже крашен. Ни родина безнең, ни флага, ни акча. Серегезне беренче урынны яулап, туп-туры ширек финалга Дилюсулы һәм Крешеннер токымы. Siz просто супер. Бик ушады миңа. Зур рәхмәт. Крешеннер командасы согындык, егетләр, кызлар, бик согындык. Дима, кайда Элвин Грей? Атыркөл